Казанда Тукай әдәби музейында Тукай Троицкида дигән күргәзмә эшли. Ул шагыйрьнең Троицки шәһәренә баруына 110 ел тулуына багышлана. Вакыйга уңаеннан Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты, Троицки шәһәре хакимияте, сәнгать белгечләре ассоциациясенең Татарстан бүлеге, Россия рәссамнар берлегенең төбәк бүлеге, Татарстан Республикасы рәссамнар берлеге белән берлектә Троицкида бөтен Россия арт-плейнер узды. Нәтиҗәдә Габдулла Тукайның әлеге шәһәрдә булган көннәрен тагын бер кат күздән кичердек. Габдулла Тукай Троицк шәһәренә 1912 елда каланың 3-нче мәхәллә мәчете имамы Габдрахман Рахманкулов чакыруы буенча килгән. Биредә ул кымыз эчеп дәваланырга ниятли. Троицкида узган көннәрен мәкаләи махсуса дигән очеркында да сурәтләгән. Далада Габдрахман хәзрәт җәйләвендә 2 айлап яшәп, шагыйрь хайран савыга һәм иҗаты өчен тәэсирләр ала. Әлеге картинада Габдулла Тукайның Троицкида яшьләр белән очрашуын күрәбез. Дөрестән дә шагыйрьнең максаты дәвалану гына түгел, шәһәрдә яшәгән милләттәшләребез белән танышуда була. Зыялылар, эшмәкәрләр, иганәчеләр, сәүдәгәрләр белән очраша ул биредә. Троицк шәһәре заманында татарның бер мәркәзе. Инкыйлабка кадәр биредәге халыкның 44%, димәк, яртысы диярлек татар-мөселман булган. 18-нче гасырдан башлап зур-зур сәүдә юлларында узган һәм татар менә монда әле вазыят катлаулырак булган. Казан артыннан, Татарстан җиреннән, бүгенге Башкортстан җиреннән татарлар күпләп Урал якларына китеп, үзләренең тарихи җирләренә китеп, чөнки бу якларда әле Алтын Урда җирләре, Нагай Урдасы җирләре, бу безнең тарих шулай ук. Һәм алар менә монда кайтып, шәһәр Троицк шәһәрен булдыруда зур көч куйганнар һәм бик яхшы сәүдәдә байып, башка татар дөньясына да ярдәм күрсәткәннәр. Сәүдәгәрләр дигәндә билгеле Яушевларны да әйтеп үтәргә кирәк. Тукай аларның йортында да туктала. Хәзер дә анда татар тарихы, татар мәдәнияте көчле булуы сизелә. Чиләбе өлкәсе бу тарихны кадерләп саклый. В значке, видите значок, написано 130 лет библиотеки имени Габдуллы Тукая. У нас есть татаро-башкирская библиотека. Она носит имя Габдуллы Тукая. Мы считаем, что это правильно, это важно. На одном из знаковых мест мы установили вместе с Конгрессом татар бюст Габдуллы Тукая. Нам очень приятно, что вы посетили наш город и не просто как туристы, а вложили душу, пропустили через себя и изобразили на этих полотнах. Анда художниклар һәм галимнәр бергәләп эшләделәр. Троицк шәһәрендәге югалып баручы матурлыкны, андагы Тукай күргән биналарны, андагы силуэтларны, андагы пейзажны ясадылар. Һәм миңа калса, бу проектның бик зур перспективалары бар. Ни өчен? Чөнки ул менә шушы атмосфераны, Тукайдагы рухи байлыкны, шигъриятне халыкка якын тел белән әйтеп бирергә ярдәм итә. Чөнки бу телне галимнәр һәм рәссамнар бергәләп тудыралар. Троицк шәһәренә рәссамнар Татарстанның төрле урыннарыннан, Чаллы, Алабуга, Яшелүзән, Казаннан җыела. Аларга Чиләбе һәм Троицк рәссамнары да кушыла. 10 көн буе төрле жанрда, төрле алымнар белән рәсемнәр иҗат итәләр. Бу үзенчәлекле фәнни мәгърифәтчел планер булган. Безнең исебез китте менә анда бик матур, бик зиннәтле йортлар, аның архитектурасы, аның кызганыч каршы алар әзрәк ташланды хәлдә, асына күңелгә әзрәк кыенрак булды инде. Шуңа карамастан менә барыбер Тукай күргән, Тукай йөргән җирләр дип ул безне илһамландырды һәм без шулай төрле художниклар үзенчә ясады. Кем менә ул рухны бирергә темалар аша тырышты. Кемдер менә мин үзем этюдлар ясадым анда, шул урамнарны күрсәтергә тырыштым инде, сакланган биналарны. Шул чорның архитектурасы белән туган якны өйрәнү музеенда да танышалар. Төбәк тарихын өйрәнүчеләр белән очрашалар. Яушевлар бакчасына баралар. Габдулла Тукай сыман көн сайын кымыздан авыз итәләр. Уй елгасы буеннан һәм урамнардан ташлар да алып кайтканнар.
кем белә, бәлки алар да Тукайны хәтерлидер. Менә Тукай булган урыннарны без билгеләдек, аның картасын төзедек үзенчә. Бу инде Тукай эзләреннән дигән зур проект. Башладык Тукай туган елдан түгел, ә киресенчә башладык. Тукайның соңгы көннәре, соңгы еллары, чөнки быел Тукайның Троицкида булганына 110 ел. Һәм инде без менә киләсе елда Петербургка барабыз, аннан тора бара Уральский, Уфа, Астрахань, һәм инде без төгәлләргә уйлыйбыз үзебезнең туган якларда, Тукай Кырлай, Шиле, без кире Тукайның биографиясын шулай итеп сүтәбез. Рәссамнар һәм инде галимнәр белән без берлектә туган проект бу. Тукай әдәби музеенда күргәзмә әле 1 ай дәвам итәчәк. Биредә бу темага галимнәр белән аралашулар, түгәрәк өстәлләрдә булыр дип көтелә. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.